Гафу итсин мине зинһар кишер, киткән өчен йөрәк офыкка. Исләремә төште үткән көннәр, сагынуым шиксез йөрәктә. Офыкларга барып җитәрсеңме? Барып җитеп булмый чиге юк. Фәрит, сенме? Сәлам, Дилә. Ну ничек, кабул иттеләрме? Әле генә бер абзый тыңлады. Бик шатты, иртәгә килергә кушты. Алай менә. Син әллә нинди, әллә үпкәләдең инде. Үпкәләүләр ул үтәр. Яратулар гына. Җырлар язар өчен ачтым дәфтәр, хисләремне җырга күчердем. Бергә вакытларда йөри хәтер, мин бит сине күптән кичердем. Офыкларга барып җитәрсеңме? Барып җитеп булмый чиге юк. Үпкәләүләр үтә беләсеңме? Чынлап яратуның тиңе юк. Гашыкларга бәхет ява диләр, ява икән бергә калсалар. Бергә үтсен әле безнең гомер, чакырмасын башка офыклар. Офыкларга барып җитәрсеңме? Барып җитеп булмый чиге юк. Үпкәләүләр үтә беләсеңме? Чынлап яратуның тиңе юк. Офыкларга барып җитәрсеңме? Барып җитеп булмый чиге юк. Үпкәләүләр үтә беләсеңме? Чынлап яратуның тиңе юк.